Чыгыйк әле, нигә бармы монда берәр преступление? Нәрсә эшләгән монда? Әйе, шул дөрес. Дәүләтнең Путинның шушы Украинага кереп, кешеләрне үтертү, нитүләрен аңлатырга җыласын матур Әйе, әйтеп шул дөрес, дөрес, бик дөрес. Давай, значит так, шушыңа чыгыйк әле халыкка. Әйбәт идея иде. Чыгарга кирәк газеталарга, ниләргә, Әйе, телевидениегә, халык арасында, значит так, урысларга чыгыйк. Дөрес. Марат абый исән вакытында Кушарып Бармы безнең монда урыс белән татар белән урысның начар ние? Юк. Юк шулай. Беркем дә әйтәчәк түгел. Дөрес, дөрес. Әй, 90 елда без чыктык русларны яклап Питер Пал соборын руска бирегез дип чукынырга. Менә менә шуны чаларга кирәк. Алар шуны чыкты эшләргә. безнең өчен Азимовский мәчетне сорады. Правильно. Вот. Шулай итәргә кирәк, дөрес. Тем более безнең Чаллыда межнациональның мәгарифе дә юк. Кызгашу. Фәрит әфәнде, менә инде бүгенге мәхкәмә утырышы да тәмам. Сездә нинди хисләр, нинди канәгатьсезлекме, канәгатьлек хисләреме? Хисләр бик авыр, чөнки прокурор иң иң монда мөмкин булган иң зур иң иң зур төрмәдә утырту срогын срогын сорады мәхкәмә мәхкәмәдән. 4 ел колония общего режима сорады. Шуңа күрә хисләр бик авыр һәм мин бу болай ук каты һәм болай ук кискен булыр дип инанам. Аллаһу акбар.